Казанын мен еллык язмышында Россияның әһәмиятле тарихи этаплары чыгылыш тапкан. Һәм ватанын безнен, это еще не все, что я имею. Һәм ватанын безнен язмышыда кезгедеге кебек чыгылган. Береде объектив проблемаларда һәм чин мәгесендә уникаль Россия дәүләтчелегенең барлык өстенлекләре ашык күренә. Күп кәсерле, күп милләтле, чин күп конфессияле дәүләтчелек. Казан бердән Россия милләтен формалыштыруда бердәм һәм тулапкан Россия халыкларының үсеүенә үзенең чин кабатланмас тарихи ролен уйнады дип әйтү һич артыру булмас. Һәм шуны әйтергә кирәк, юбилейны оештыруга Казанның Россия өчен зур әһәмиятен тәрен аңлап якын килдек.